Кешке 9-шы арты эфирде Татарстан хабарлары программасынын өтүп чыгарылышы студияда Фанис Камал Хайрлы Киш, хазыр болочак темалар кокумда. Алдагы 15-20 жылда Казан нешик өзгөрөчөк? Все, что желтым, да, это идет под застройку. Яңа генераль план боюнча баш калада нинди зур яңалыклар кетилен? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Бакчаларында балык йөзе. Вот кача камик плавит. Түбән камадашылары ни өчен су астында калган? Кем гаепле? Турак Руслан. Футбол бойынша дөнья чемпионатына билетіні қойдан оларға хам неше қолдақшылар қолына ляк маска. Бұлар қоқында тулырак Аниез Рахман. Сыбызғы қопқан ма? Әллә башқа ебір ма? Әйті алмайым да мен аны, ғафу итегіз аны әйтірге ерамай. Қазанда сатылған сувенир матрешкалар социал шелтарда зор шаушу тудырды. Тулырак Айза Шаймарда. Татарстанның алдағы өсеші химия һәм нефть химиясы тормағы белән бәйле. Олар біздің өсеш нұқталары дейді бүгін Рүстәм Миңнеханов. Ол Түбән Кама шәһәріне мұндағы предприятиелерді эшләүчеләрне химиклар көне белән құтларға келді. Татарстан химиясы ол дистәләгән юғары технологияле гигант ұйышмалар Танека, ТФНК, Түбән Кама нефть химиясы, шинылар заводы һәм әлбәттә башқалар. Рәсәй базарындағы химия товарларының 14%-тан артығы Татарстанда жетіштірілә. Заводларының тұтырықлы өсеші ол халық үшін социаль проектларда тонтанадан ишатай. Химия сәнәгатенең тарихы Татарстанда 18-нче гасырга тоташа. 20-нче гасыр башында Казан губерниясында инде берничә завод була. 60-нче елларда Казан Оргсинтез, Түбән Кама нефтехим комбинатлары төзелә. Бүгенге көндә республикада 20-дән артык шундый зур предприятие бар. Химиклар бәйрәме инде 6-нче ел Түбән Камада уза. Күргәзмәдә Татарстанның барлык химия өлкәсендә эшләүче предприятиеләре үз товарын тәкъдим итә. Ә күргәзмәне хуҗа хукында Низникамск нефтехим җәмгыяте ачып җибәрә. Таиф компаниялар төркеменә керүче Түбән Кама нефтехим бүген Россиядә иң алдынгы һәм заманча комбинатларның берсе. Аның продукциясе дөньяның 50-дән артык иленә сатыла. Заман технологияләре алга киткән дәвердә дә кеше факторы беренче урында. Бирдә дә династия белән эшләүчеләр күп. Вячеслав, он раньше учился. Ирим Вячеслав белән 70-нче еллар башыннан эшләдек. Хәзер улларыбыз хезмәт куя. Безнең династияның тулаем стажы 257 ел. Химия өлкәсендә ирешелгән соңгы яңалыкларны Татарстан президенты да карап чыга. 2017 год был сказать, удачный для нашего. Есть выручка 159 миллиардов, после прибыли надо было. Бюджет Татарстана происходит с потерями. Прибыли маловато. Прибыли маловато, да. Будем вот стараться. Будем стараться. Да. Бұл сарайында дөвам еткен бәйрәм концерты құтлаулар белән өріліп бара. Ветераннар, династиялар, ғолимнар һәм болашақ химиклар студентларында тәбірекләділер. 300 жыл әлі үлкәдә хызмәт құйған династия Менделеевскінің Карпов заводынан. Химия үлкәсі хәзірдә Татарстан үшін иң мүхим болып қала. Сегодня и средне-дальней перспективе точка роста республики – это химия и нефтехимия. Поэтому мы искренне благодарим вас за ту работу, которую вы проводите, за ваш вклад в развитие нашей республики, нашей страны. И хотим пожелать вам дальнейшего процветания. Вместе с вами мы рядом. Таиф НК, Түбән Кама нефтехим шина заводы Танекалар бүгін иң заманча технологиялар белән жиһазландырылған. Дөнья базарында иң конкурентлы жетештерүчеләр белән көндәшлек итәләр. Алар гамәлгә куйган проектлар шәһәрләрдә йортлар салырга, парк скверларны төзекләндерергә, хәйрия эше алып барырга мөмкинлек бирә. Эшләрен күреп, хезмәтләрен бәяләп, президент иң тырыш химикларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Казанның Яңа Сосновка бистәсендә йортлар сүтелмәячәк юлына салганда бистәне урап узарга җыйналар. Ниһаять, ашчылыкның мәнфәгате исәпкә алынган. Аның каравы зур кылыки белән карьерда беренче йортны сүттерергә дә мөмкиннәр. Казанның 2035 елга кадәр исәпләнгән яңа генпланын бүген журналистларга да тәкъдим иттеләр. Дора заводы урынында, мәсәлән, технопарк, Идел аша 2 күпер Казанның алдагы 20 елгы киләчәгенә Гүзәл Әлимова да күз салды. Все, что желтым, да, это идет под застройку. Соры топлар, бу яңа объектлар, тұрақ йортлар көбірек башқаланың күн шығышында Идел бойы һәм Совет районнарында төзіләшәк. Генплан бойынша башқала территориясы артмай, әмінә халық саны кересінші 1,5 миллионнан узып кетешек. Йортлар салу үшін буш ятқан мейданнар файдаланыла. Гаврилов урамы бойлап барғанда қойшандыр шытырманлы басқан, хәзір инде ағашлар үсіп отырушы, мінә бу территорияларда яңа генераль план бойынша танымаслы болып өзгәрәчәк. Бирдә 60 гектар буш жерләр бар. Мында күп қатлы йортлар
гектар булашак парк зонасы каралган. Эшне 2025 елга кадер башкарып чыгарга планлаштыралар. Башта мындагы тизилишке экологлор каршы чыккан иде, соңрак ортак тил табыла. Территорияны 200 метрга кыскарталар. Генплан шаһарны бекилерден де куткарырга тиеш. Яңа юллар барлыкка килешек. Анын бирсе Авиат тизилиш району менен М7 трассасын туташтыра. Эмне юл салырга кымашаулаган яңа Сосновкада йортларны сүтмейешекләр. В ряде встреч с Туполевым. Авиация Туполев исемендеги завод жетекчилери белән сөйләштек. Нәтиҗәдә әлеге юл яңа Сосновкадан түгел, самолетларны авария куркынычы булганда утырта торган территориядан узачак. Әмнә карьер белән зур кликида берничә йортны сүтәргә туры киләчәк. Либо вы стоите в пробках, либо вы идете на некие моменты со сносом жилых домов. Тагын бер бәхәсле мәсьәлә башкаланың Чуйков урамындагы күлләр бер кояда китмәячәк. Яшел зоналарны 12% арттыралар. Казан су елгасы ярларын тезикләндерү дәвам итәчәк. Су маршрутлары ачыла. Идел елгасы буйлап та истәмә 2 күпер барлыкка киләчәк. Дөрес 2050 елларга дары заводында күчерәчәкләр. Оның урында тұрақ йұртлар болмайышек. Бұл рекультивация қиынлықлары білігіне бәйлі түгіл. Юл шілтері білінде тұры келіп етмей, шоңа да айти, яйса технопарк көбік объектларғына түзіп бұла. Әмінә генерал план бойынша метроның икенші линиясына бек үмітленесі йоқ. Метро өчен коридорлар салынган, планда бар, әмма якын арада халык санынан чыгып исәпләгәндә бу икътисады яктан атышлы түгел. Башкаларның яңа планын тормышка ашыру өчен 1,6 триллион сум акча кирәк, аның 874 миллиарды бюджеттан тыш чыганактан булыр дип өметләнәләр. Документ белән интернетта танышып була, тәкъдимнәрдә кабул ителә. Яшел зона кирәк, агач күбрәк кирәк, чтобы кислород күбрәк булсын. Юлларны киңәйтергә кирәк. Пробкада утралар, эштән кайтканда, эшке барганда. Генерал план буенча 12 урында җәмәгать тыңлаулары үткәреләчәк. Алар 29 майдан 6 июньгә кадәр бара. Графигын башкала сайтыннан табырга була. Гүзәл Әлимова, Андрей Сентальцев, Яңа Асыр каналы. Казан изге ана иконасы чиркәвен торгызып бетерү өчен тагын ярты ел вакыт кирәк. Яңарыш фондының гыйбадәтхана биләмәсендә узган киңәшмәдә шулай дип белдерделәр. Төзелеш эшләре беткән диярлек, хәзер храмның тышы һәм эчке бизәлешенә керешергә тиешләр. Футбол чемпионаты ачылганчы гүмбәзләргә тәре куярга ашыгалар. Исегезгә төшерәбез, чиркәүне 2016 елда Татарстан президенты буйрыгы нигезендә торгыза башладылар. Сейчас вот этот период летний нам надо использовать сполна. Почему? Потому что это связано с отделкой. Предстоит большая работа, но сегодня этапно мы определяемся, что началась самая ответственная часть выполнения самых тонких работ. Олар хәзер бакчаларында ук балык тота, Түбән Каманың Шинник дача участокларыннан язгы су китми, хәтта кичкенә табан балыклар барлыкка килә. Тик бу хәлгә шатланучылар юк диярлек. Халык бу суны монда каян килүен ачыклауны таләп итә. Шәһәрдә махсус комиссия дә төзелгән. Алар бакчаларда булды һәм якын тирәдәге коллекторларны эзләде. Проблеманың асылын исә Руслан Хуснудинов ачыклады. Около дома это вот такие рыбы то косяками плавят. Балык туту өчен елгада кармак саласы юк, бакчага чыгу да җитә. Тик мондый мөмкинлек Шинник бакча ширкәтендәге халыкны сөендермей. Участоклар инде сазлыкка әйләнеп бара, 15 бакчашы быел уңыштан колак каккан. Шинник бакчашылары проблемасы турында бер ай элек сөйләгән идек. Язгы ташу чорында бозлар да китте, кар сулары да күптән кипте. Тик Түбән Кама районы дачлары һаман су астында, ниһәят җаваплы оешмалар халык зарына колак салган. Башкарма комитет вәкилләре, экологлар, архитекторлар, трак коммуналь хуҗалык белгечләренә торган махсус комиссия урынга чыгып тикшерү үткәрә. Белгечләр бакчаларны су басуның сәбәбен ачыклады. Гаеп яңгыр кыюларында диделәр. Алар су ташкынын күтәрә алмый. Яңгыр кыюларына су яңа йортлар төзелгән Табиев урамыннан агып төшә. Яңгыр кыюлары аларны тиешенчә үткәрә алмау аркасында су бакчаларга тарала. Яңгырлы көннәр Шинник бакчачылык җәмгыяте өчен зур казага әйләнә. Су басу яңгыр суларына бәйле. Алар шактый зур күләмдә шәһәрдән килә. Без бүген республиканың проект эшләре белән шөгыльләнүче бер оешманың вәкилләре белән очраштык. Аларның гидротехник корылмалары белән эшләү тәҗрибәсе зур. Алар белән берлектә Шинник бакчачылары проблемасын хәл итү юлларын эзлибез. Проблеманың сәбәбе билгеле, һәм аны әкренләп шишә башладылар. Шушы көннәрдә экологлар суның анализын алачак. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән берлектә Руслан Хусындинов, Алсу Арсланова, Евгений Лызаев, Яңа Гасыр каналы.
Су құйыны сезоны башланырға бір отна уақыт қолды. Экологлар сулықларының хәм пляжларының шисталығын текшіре. Бүгін олар Қозаннан локомотив құмлығына келді. Ел өтушілер тошлап қалдырған шүплеріні жиыштырдылар. Еділ елғасынан су өрнегі дауынды ол санитар нормаларға тұры келемі. Анализ нәтижелерін хабарчебес Шулпан Қасымов білді. Наил Хамаршин мұнды емелерді қәр уақыт қотнашырға тұрышам де бүгін де бірге оқушы түркімдәшілері білен су бойларында намуссыз кішілер ташылаған шөпшарына тез арада қопшықларға жиып тұтырдылар. Шөплер ярамай, шынки біз өз мұнда тұрабыз, өзіміз шул хауа білен сулыйбыз, шул жерде әйрейбіз. Емсіз бетінде мұна кішілері, балалары білен, әнлері білен, достары білен келелер көлеттірге яркырында, янда жүп ята. Санитар-экология екайлығы барышында Қозан шахарын шестарту хамияшыландыруда 158 мін кіші қотнашқан. Бүгін де 50-ден артық волонтер өстілігі білен пляжны шөпшардан орындыра. Қозан шахарының 130-140 мін кубометр майдандағы территориясы жиыштырылды. Экологлар Еділ елғасынан су өрнегі дауылдылар. Күннер жылытқан сайын ондағы кислородының көлемі өзгере. Әтірлі қолдық суларын ағызу арқасында пышырақ мәдделер ағып келерге мүмкін. Бұл ісі балықларға қорқыныш тудыра. Шоңа да контроль бек керек. Судағы кислород санитар нормаларға толысынша туры келе химик мәттелер составы да тиешілі тәләпләр қысасынан шықмаған. Қозансу елғасында есе 21-ші майдан башылап 16-ші үлге қадар су анализларын күн сайын алышақлар. Бұ футбол бойынша дүния чемпионаты білен бәйлі. Бүгін көпшілік шөпшарлар оғашлар арасынан табылды. Әпіляжларда есе кішілер шисталық сақларға тұрша. Экологлар фикірінше бұл шөпшар ташылау үш тапқырға кемеген. Шулпан Қосымова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорайсыз, солдағы минутларда. Сыбызғы қопқанмы, әллә башқа әйбірмі? Әйте алмайым да мен аны, ғафу етегіз аны, әйтерге ярамай. Қазанда сатылған сувенир матрешкалар социалшілдерде зор шау-шу тудырған. Толығырақ Файза Шаймарданов. Яңа күтіп тұру залын аштылар, фотоға түсіруге рұқсат еттілер. Мы находимся в новом зале ожидания, который был открыт специально чемпионату. Футбол бойынша дүния чемпионатына Қазан темір жол вокзалы неше әзірлене? Айгүл Бәдірдинова көріп қайтты. Татарстан студентлары WorldSkills форматында имтиханнар топшырашак. Бұл хақта бүгін журналистларға мәғариф һәм фән министрінің бірінші орынбасары хабар етті. Демонстрацион имтиханнарына WorldSkills стандарттары бойынша мақсус үзеклерді топшырашаклары биыл барлығы 1300 Татарстан оқушысы 27 компетенция бойынша сынауза. Алдан билет олмаған болсаң, футбол бойынша дүния чемпионатына нешікләгерге мундиалі яқынлашқан сайын шулайды біршілушыларда орта. Көпшілік бұшын әлбетті сұңғы күнге қолдырға ерата ойруша, хайлекер кішілер шыннан фойдыланады енді. Олар социал шілтерлерді бірнеше топқыр қиммет бейеге билетті тәғдім ететтік, мұның ярық тоғарық янына бір адым екенін көпілер обайламай көресін. Билет олып та ойынны көрмей қалмас үшін нешілерге сұң қағидаларына Нияз Рахман ескертір. Футбол бойынша дүния чемпионатына билетлерді бары тек мақсус сату үзәкләріндегіне оларға мүмкін. Әгерде енді олар еншісінде сізге таныш болмаған кішілер билетлер тәқдим етсеңіз оларға хешшіксіз ұшанмасқа керек, чөнки билетлерді бары тек рәсми сайттан ғана оларға мүмкін. FIFA сайтында шахар, стадион һәм ойындарының қойда узуы барса да ашықтан ашық көрсетілген көпме билет қалғанынан көрерге бола. Тек чемпионат яқынлашқан сайын ойындарға ләгерлер тілеушілер саны көбейе. Билет рәсми сайтта бекас. Шуннан файдаланып интернетте түрлі тәқдимдер барлыққа келе башлаған. Бейлер 3-4 тапқырға қиметірек. Ләкин ондай суммаға билет алу сіз стадионға ләктігіз деген сөз түгіл. Әгер де енді сіз қолдан билет алғансыз екен, онда сіздің фамилия көрсетілмеген болуға мүмкін. Бұл істе өз ширатында жолаушылар паспорты беруші өзекті сұраулар тудырырға мүмкін. Бүгін көп күні билет иелері социал шілтерлерге міне шушындай фотоларын қоя башлаған. Кімнеңдір мундиалға лігу турында мақтануы екіншілер үшін оянышы тамамланырға мүмкін. Чүнки ұялған билет жасаушылар үшін бұл ярдәм ғана дей білгішлер. Ондайлар билет оларға тілеушілеріне шілтерді олдай ола, әмма біркім де FIFA-ның сақтау шараларын орап ұза алмаяшақ. Енді қолда билет болып та олар ісі стадионға ләгәтсіз деген сөз түгіл. Мұндағы барлық мағлұматлар FIFA сайтындағы сілтеме дәңгәл келерге тиіш. Мұны ісі билеттағы мақсус чип һәм штрих-код ярдәмінде ашықларға мүмкін. Шуңа күрә бары тек билетларыны рәсми сайтлардан һәм рәсми сатушылардан ғына оларға керек. Нияз Рахман, Әмірза Әлюсов, Яңа ғасыр каналы. Уранда заманша татар кие зур экранда футбол ойыны үстелде милли ризықлары Қозанабыз жанатарлар фестивалі ұздырға әзірлене. Бүгін анын программасы да белгілі болды. Қозан ғойлы өзәге янында чемпионат вақытында фан зонада ішлейшек. Нилер білен шоқ қаттырға есәплейлер сон. Лейсан Сабирова қызықсынды. Қозан ғойлы өзәге янында үш койны.
Көргәнегі шәмінім артта көпшілік кұрылмалар енді жиылып келе, ең зұрысы оның күру ұрыны. Қозансу яр бойында 144 метрлі экран орнаштырылашақ. Тағын бірісі Сипат Хакимов урамына бұрылғанда қойылашақ. Ресторанные зоны, вот этот купол. Береде күн сайын 25 мен кіші келу күтілі милли хам халял ризықлар 36 нықтада сатылашақ. Жители и гости имели возможность оперативно. Қонақлар шират тұрмасын үшін кассаларына көбірек қойдық. Бейлер де оңайлы түгерек болашақ. Әйтек 50-100-150 сум. Жанатарлар майдана бірнеше әлішке бүлінген туклану ойыннар зонасы журналистларының үш ұрыны сақлау камералары сәхіне барда тізіліп келе 8-ші июнге барлық қырылмалар да әзір болашақ. Узған кізден берлі мұнда бүтін коммуникацияларын еңорталар. Данный площадка будет... Чемпионаттан сын бұл майдан Қозанға мирас етіп қола. Мұндағы шортлар қазір техник қиындықларсыз түрлі дәрежедегі шаралар ұзырға мүмкіндік бере. Жанатарлар зонасына елтуші тіп, Кәжәбістәсіні метро станциясынан келген ел 60%-қа яңартылған енді тротуар екі тапқыр кеңейтілді. Сипат Хаким Әпсәләмов урамнары орасы план бойынша 25-ші майдан ябылырға тиеш. Жәхәр хакимияті ісі датыны кешіктіріге тұрыша. Үйін башында Бондаренко урамы ашылашақ. В основном только ручная. У нас механических изделий, магнитов не будет. Өзіншәлікле майданның іштәлігі де бай болашақ. Мисал үшін келген қонақлар естелікке милли ішләнмелер алып кете ала. Шедевры татарских народных художников. Алтын белән шигу, күн мозаика, фарфор, ювелир эшләнмәләр Татарстан һәм аның җирлегендә яшәгән халыклар турында сөйләгән эшләнмәләр тәкъдим итләчәк. Барысында FIFA белән берничә ай расладык. 14-нче июньнән 15-нче июльгә кадәр җанатарлар фестивале узачак. Мәдәни күңел ачу программасы нинди ил командасы уйнавыннан тора. Анда милли җыр, бию, музыка коллективлары чыгышы, яшьләрдән заманча татар кие, джаз. Максат Татарстанның үзенчәлеген күрсәтү. Эмоция от работы коллективов Республики Татарстан они были невероятны. Татарстанның милли коллективлары чыгышыннан кунаклар байта зирләр ала. Универсиада сумын диалы вақытында да мәдени мәйданнар эшләде. Кунаклар программадан тан қалды. Біз барысында исәптә тұттық. Әйтергә кирәк, фан-зона футбол матчларын трансляциялау өчен бердән-бер рәсми урында. Жанатарлар майданына керу ирекле. Куркынычсызлыктан меңнән артык полиция хезмәткәре тәэмин итәчәк. Мәдәни программа фан-зона белән генә чикләнми. Бауман урамы, Казан суярып, Горки паркы, Сынгы милледа да тамашалар күрсәтеләчәк. 23 июньдә Казанда Сабантуй, ул быел 2 урында, Тынычлык бистәсе һәм Киров районнарында узачак. Рейзан Сабирова, Рәбзил Гарипов, Яңасыр каналы. Ретро-стилдәге көтеп тору залы, өч яңа керу юлы, мобиль навигация һәм сәгать саен йөрүп торучы составлары бүген Казанның Тимер юл вокзалы футбол буенча дөнья чемпионатына әзерлеген күрсәтте. Бинада тагын нинди үзгәрешләр бар, поездлар ничек йөрәячәк һәм кемнәргә билет бушлай, Агил Бәдретдинов күреп кайтты. Горький Тимир юлының Қазандағы матбуға сәркатибі Алена Чернышова дүния чемпионатына деп мақсус ашылған ретро-стилдегі күтіп тұру залы білен таныштыра. Красивый зал очень. Бик матур һәм оңайлы. Телефонны зарядка қойып була. Бұл бүтін вокзалларда да юқ. Бұл яңа залда Wi-Fi не сіздем. Бик әйбәт болды. Интернетта қалдыңыз ба? Еп, кірдім. Қазір интернетта отырам. Барсада чемпионат қонақлары үшін олардың көплеп келуі күтіле. Казань среди городов проведения чемпионата по... Қазан чемпионат өткәруші шәһәрләр арасында билетлар сату һәм поездда бушлай баруға бұрын салу бойынша үшінші орында. Бұл башқалада өтешек ойынларға да бізге итлішіп поездларға да иқтибарының зор болуын көрсетті. Қазір тәулігіне 3-4 мың кіші болса, ойын күннәрінде вокзалдан 7-8 мың кіші өтешек. Үш үстәмә тикшерү пункты багажы күп болмағандар 5-6 секунд ішінде оза. Бары тек Қазан вокзалында ғана үш тілде мәғлүмәт айту. Поездқа шығу юл үсті көпірі аша. Вокзал ішінде бір кім адашмай үші ақыржыды, пассажирым деген мобиль қошымта шли башлады. Электрон навигациядан һәр кім қолланала. Пожалуйста, пути, вокзал и все обозначения, зал ожидания, все необходимые помещения. Қазанан аэропортқа, аэропорттан Қазанға поездлар сәғат сайын еріп тұрашақ. Матч күндерінде составлар саны тәулігіне 16-дан 48-ге қадар өсешек. Билет бәясі 40 сум. Волонтерларға ойын күндерінде һәм ойыннан соң ертәнге 6-ға қадар барлық жанатарларға исә поездда бару бушлай. Бары тик матчқа билетіні һәм жанатар паспортын көрсәтергә кирәк. Башка шәһәрләрдән килүчеләргә дә поездда бару бушлай. Казан матчларына килүчеләр инде составлардагы 50% урынга брон салган. Футбол буенча дөнья чемпионатына килгән һәрбер кунакның әлбәттә фотога төшү теләге дә уянышаҡ. Мәсәлән, әлеге архитектура һәйкәл Казан Тимер юл вокзалы бинасы ҡаршында. Хәзер бу рәсми рәүештә рөхсәт ителгән. Фотога төшергә ярый акциясен Россия Тимер юллары махсус чемпионат алдынан оештыра. Хәзер мин дә коллегаларым белән бергә фотога төшәм әле. Айгүл Бәдретдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы.
Фантазия, хәлле бұзықлықма. Матрешка аузына нәрсе қопқан. Қозанда сатуға шыққан ойыншық сувенирны көрген кішілер шулай деп бош вата. Герші ана ясаушылар үшін ол сыбызғылы хүкімдар образы. Қозанның сәуде кештелерінде әлеге матрешкалар қолған мы? Хәм шәхер халқы мұндай ойыншыққа неде мүнесіпетті? Ойзат Шаймарданов білішті. Аузына сыбызғы қапқан матрешка, оның ясаушылары айту үнші, футбол бойынша дүния чемпионатына бағышлап ішіленген бұл хүкімдер образы, әмі Қазан халқы бүтінлей башқа фигірді. Егілер, айтасы да келмей, чисто говоря, ужас, ужас. Ошамады мысын? Ошамады, ошамады. Ну, әлінчіктір, айты алмайым да мен аны, ғафу итегіз, аны айтырге ерамай. Тошын тотар түгел. Татарстанда футбол мүксетесілері келгендерін. Мұнда емсіз ясалған. А холодно на все на? Сывызга. А что это такое красное? Боюсь предположить вслух. И фаллическая фигура, у вас фаллический символ во рту. Олега Матрешка турында бүгін Татарстан вице-премьера Лейля Фазлыева белән Қазан мэры орынбасары Дамир Фаттаховтан да сұрадылар. Матрешканы Мәскеудә ясағандар аны Қазанға 5 дәнәдә жибәргән булганнар аэропортта ул сатуға чыгып шундық таралып бетә. Қазандағы сувенирлар кибетендә дөнья чемпионатына багышланган сувенирлар арасында сыбызгы капкан матрешканы күрү мөмкин түгел. Бирдә менә шушындай туп, төрле баш киемнәре һәм йомшак бүрү уенчыгы гына бар. Ә менә шушы матрешкалар рәтендә исә барысы да, барлык сувенирлар да тофиклы матрешкалар образын алган. Этих матрешек мы заказывать не будем. Мондай матрешкаларны біз өз кебетімізді бізді қоймайшақ біз. Олар матур да, қызықлы да түгіл. Біздің үшін бұл әхәмиетлі товар түгіл. Әлеге бәхәс тудырған матрешкіні ясаушылар білен біз әлемтеге кірдік. Это хорошая продукция, она веселая, интересная. Но опять же, мы не перешагнули через какую-то там грань. Бұл қызықлы сувенир. Біз бір нінде кертелерден де шықмадық. Біз ношар мақсат білен ішлемедік. Бұзықлық мұнда йоқ. Заказлар біз ойлағаннан да көбірек. Шоңа да сувенирларны ясыйбыз. Сыбызғылы матрешканы бүгін интернетте сатып алырға мүмкін. Ажиотаж тудырғанғамы хәтті алып сатарлар бәйесін 2-3 тапқырға арттырып сата. Қазір оны ясаушылар екінші партиясын ішлеп, бүтін Россия ойлап шул есептен Қазанда да таратырға тілей. Ойзар Шаймарданов, Ильшат Мухаметов, Йоңағасыр каналы. Қазанның южный сәуде үзәгінде динозаврлар дүниесі һәм күңілле мультфильмнар деп аталған көргәзмәләр эшләй. Олар сабилар өчен генә түгел, зурларга да кызыклы. Яраткан мультфильм герое белән фотосүрәткә дә төшәргә мөмкин. Динозаврлар турында бай мәгълүмәт алып булачак. Күргәзмә турында тулырак киләсе материалда. Южный сауда үзәгендә ачылган динозаврлар дөньясы күргәзмәсе менә шулай төрле авазлар белән каршы ала. Бирдә миллион еллар элек яшәгән 30 динозаврны күрергә мөмкин. Һәр хайван турында бай мәгълүмәт тә язылган. Пока немножко испугались, но, конечно, потрясающее зрелище. Первый раз в Казани. Казанга мондай күргәзмә белән беренче тапкыр килдек. Халык бик кызыксына, фотосүрәткә һәм видеога төшү бушлай. Дилофозавр, герерозавр, тираннозавр күргәзмәдә борынгы хайваннар нәкъ тере кебек. Әкүңілі мультфильмнарда һәр кем үзе яратқан мультфильм героин күрә ала. Бирдә Винни-Пух та, Чебурашка белән крокодил Гена да, Маша белән Аю да бар. Очень ярко, все нам очень нравится. Күргәзмәләр Южный сәүдә үзәгендә һәр көн иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр эшли. Билет бәясе 13 яшьтән 400, ә 5 яшьтән 300 сум, ә аннан да кичерәкләргә тамаша клубы шулай. Ураннан барганда барган яисә парк скамеясында утырган келеш спектакль героина әйләнү Татарстан халкының шундый мөмкинлеге хәзер бар. Казанда башланачак яңа театраль проект һәр кемгә артистлык сәләтен сынап карау мөмкинлеген дә бирә. Проект кайчаны башлана, анда катнашу өчен нишләргә кирәк? Айсул Хафизова белеп кайтты. Я сама из деревни, ну как из деревни? Шиттен Кураганда, гадати кишелер парк из камьесында сөйләшіп утыра кебек. Әмма бу спектакль, әлеге кыз актер. Енәшәсендә ял итеп утырушылар үзләре дә сизмәстән урам тамашасы геройларына әйләнә. Кто-то начинает искренне себе... Уран спектакльләре шул кадәр шандыргыш килеп чыга, берсендә үтеп баручылар туктап, безнең сезгә ярдәм итәсебез килә диделәр, акча тәкъдим иттеләр. Урам спектакльләре Казанда инде 5-нче ел рәттән куела. Быелгы тема Татарстан башкаласы Казан. Наш любимый город Казан. Проект Казанны безнең яраткан шәһәребезне анализлаудан гыйбарәт. Аның тарихы, үзенчәлекләре, сыйнышы, кайгысы турында белү һәм уйлау мөһим. Бер атна эчендә 4 команда 4 спектакль эскизы тәкъдим итәчәк. Алдан уйланылган төгәл сюжет юк. Тамаша импровизациялар белән бара. Безнең бурыч шәһәрнең кеше белеп бетермәгән урыннары белән таныштыру. Экскурсияләр оештырып кына түгел, ә сәхнә аша заманча театр телендә. И самое удивительное, наверное, что в этом эскизе будут работать и студенты. Проектта студентлар белән бергә Камал театры артистлары да чыгыш ясый. Барыбыз өчен дә бу зур тәҗрибә.
Әдәбетен күтшілер шығышы музыкант Радив Кашапов білен журналист Хамшағыра Йылдыз Мингнулина өткәрәшек экскурсиялар. Зүйе отырау шәхәр шығында опера жүршісі Александр Мановский шығышы да күтілі. Урам спектакльләре 27 майдан 30-на кадәр дәвам итәчәк. Анда катнашу бушлай. Үзенең актерлык сәләтен сынап карарга теләүчеләргә театраль лабораториясының сайтына теркәлергә кирәк. Айсу Хафизова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Японияда сакура, шалыда алмагачлар бу көннәрдә шәһәр хуш искә күмелгән. Урам буйлап утыртылган алмагачлар чәчәк ата. Алар хәзер аппак күлмәк кигән кәләшләрен дә хәтерләтә. Әлегесе бу кадрларны карап, без дә хәзерләнәк. Алмагачлары, сайры сандугачлары, сайры, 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 сайры сагындыра башлады. Алмагачлары, сайры сандугачлары, сайры, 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 сайры сагындыра башлады. Бүгенге менә шундый хәбәрләр дә, уңышлар сезгә һәм Яңа ғасыр каналында гына калабыз. Автоцентр марка Nissan празднует день рождения и объявляет неделю максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. 4 пятерки, 3 единицы. Снова в Казани. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татар-информ мәгълүмәт агентлыгы. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Татарстан Республикасының мәҗбүри медицина имени Т. территориаль фонды иске медицина полисыгызны бердәм үрнәктәге полиска алыштырырга кирәклеген исегезгә төшерә. Сез аны Татарстан Республикасы мәҗбүри медицина имени Т. өлкәсендә эшләүче именият компанияләрендә рәсмиләштерә аласыз. Сез хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр, бары тик май аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Востаниурама 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чагышта, ураны белән яңгыр явачак. Температура 24 градус. Пәнҗешәмбе көнне бераз яуын төшемнәр көтелә. Шуңа да карамастан көн кояшлы һәм җылы булачак. Төн якын чагышта да 24 градуска кадәр җылы. Татарстанның дөньяга әгерҗе Менделя Менделеевскийда көннең икенче яртысында яңгыр явуы көтелә. Температура плюс 24 градус. Җомга көнне яуын төшемнәр кими, әмма температура шактый төшә. Ә пәнҗешәмбе төн якын батыш, Орша, Кукмара, Балтачта яуын төшемнәр юк диярлек. Алдагы көннәрдә җил көче юы көтелә. Көньяк, көнбатыш, Болгар, Буаш, Үпрәлене дә яңгыр болыты урап үтми. Шулай да җылы һава саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда бераз яңгыр явачак. Температура шулай ук плюс 24 градус. Ел фасыллары гел язлардан гына тормый, кайчак салган җилләр дә исә ди халык әйтемнәре. Шушы җилләр бары тик табигатьтә генә булсын иде. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Южный». Южный сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә «Мир динозавров» һәм «Веселый мультяшки» дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Күргәзмә Казан шәһәре Җиңү проспекты 91-нче йортның 2-нче катында ял көннәрсе сәгать иртәнге 10-нан төнге 10-га кадәр эшли. Башкалабыз Казанда бераз яңгыр явачак. Температура 24 градус. Көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы тирекемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенге һава торышы турында менә шулар сезнең белән мин Дәйсән Шәрифуллин идем. Исәнемен булыгыз.